Шушы спектаклебездә Шамаилне, шушы рухи теманы ничектер бию аша һәм буяулар аша ачырга булдык. Ул безгә ниндидер үзебезгә Шамаилләрне өйрәнергә бер сәбәп булды. Бер мисал итеп, Поповның Шамаилен алабыз. Попов исемле шамаилист яши безнең Казанда, аңа инде хәзер 94 яшь. Аллаһ гүзәллекне ярата дип атала. Мне кажется, это начало этого жанра нового, потому что в мире вообще подобного никто не попытался сделать. Это чтобы буквы, это азбуку и жизнь каждой буквы и жизнь букв воедино, как бы соединенными. Вообще никто в мире не делал, мне кажется. Бар буяу, бар ак сәхнә. Ул киндер ролен үти инде, Шамаилның җирлек ролен үти. Һәм бар безнең җырчыбыз Мубай. Бу спектакльдә бик күп импровизация, алдан әзерләнгән импровизация һәм Мубайның тавыш импровизациясын параллель рәвештә компьютерга яздырып баралар, аны эшкәртеп, тамашачы күз алдында, монда һәм хәзер ниндидер яңа бер көй, яңа бер җыр барлыкка килә. Һәм бер мөнәҗәтне ишетеп була. Без бик рәхмәтле Россия президенты грантына без бу спектакльне эшләдек. Бу Шамаилга яңа караш белән, яңа күз белән карап, үз дөньясын инде күрсәтеп, ислам диненең агъриб-гадәтләрен үзенә алып инде, ул бит үзе урыс, үзе Шамаиллар ясый. Һәр кеше үзенчә ничек аңлый, шулай аңлый. Бу спектакль менә шуның турында гына дип әйтә алмыйбыз без беребездә. Һәр беребез менә спектакльнең репетициялары булган вакытта без һәр беребез үзенә төрле мәгънәләр ачты бу спектакльдә. Бу рәвештә беренче тапкыр. Бу чөнки минем өчен мондый спектакль әле булганы юк иде. Уртак икенче эшебез, беренче эшебез Әлиф атлы иде. Ул да гарәп графикасына багышланган иде. Әлиф белән әгәр дә чагыштырсак, Әлифтә күбрәк ниндидер шундый тел мәсьәләсе, җәмгыять һәм сәяси мәсьәлә белән бер рәттән рухи мәсьәлә дә күтәрелә. Ә монда инде без чиста рәвештә рухи мәсьәләгә мөрәҗәгать итеп карыйбыз. Шуңа күрә менә Туфан безнең идеясы Туфанныкы һәм Анна Гарафееваныкы. Га таба тормышы әйтүе кыен. Бу спектакльнең ничек буласын белмибез. Бәлки фестивальләрдә катнашыр, бәлки тагы берничә тапкыр күрсәтербез дип өметләнәбез инде без, әлбәттә.